Узган ел Казанда региональ оператор тарафынан шөпне айырым жию үшін 500 контейнер қойылды. 2020 елда бұл санны 4 тапқырға артырып, 2000 контейнер қойырға жиыналар. Халық маңа әзірмі? Эфирда тайының ұқтас тапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов исәнмісіз. Хайырлы кеш мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгырган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә соңгы арада әлеге шүпне айырмау темасы ешрак яңгырый башлады җәмәгатьчелектә. Кайберләре аңлап бетерә, кайберләре бәлки белеп тә бетермидер системасы, ни өчен кирәк бу, нәрсәгә файда китерәчәк дип. Альмира әфәнде, ничек уйлыйсыз? Менә бу юнәлеш буенча алга китеш бармы инде? Мен ең бірінші сонар білән біраз келішмәс едім. Қазан шәһәрендә шыннан да 19 елда глобаль өзгәрішләр мусор темасына башланды. Дөресрәге хәтта ул 18 елның август айында башланган иде. Бер районда Казанның Авестралия районында 19 елда ул инде глобаль Казан шәһәре күләмендә башланды ул. 500 контейнер турында әйттегез. Ул контейнерлар шыннан да региональ оператор тарафыннан куелды, ләкин ул эшне региональ операторга түгел, Казан шәһәре алып бара гомумән бу эшне һәм бу аерым җыелатырган шөпне аерым җыелатырган контейнерлар 460-тан артык площадкада куелган уже. Кыскача, видно, әгәр инде бер площадкада 4-5 контейнер бар дип санасак та, бу сон билгеле гайран күбрәк әлегә әйтелгән санга караганда. Но шүпне айырым жию темасына күчкәнче. Без экранда да хәзер менә тәкъдим итәләр. Нәкъ менә шул юнәлеш буенча бара бит инде. Менә шул юнәлеш, чыннан да безнең Татарстан Республикасында һәм Казан шәһәрендә кабул ителде дуальный сбор дигән әйбер, то есть мусорларны, шүп калдыкларын 2 контейнерга бүлү. Берсе менә сары күренәсез этикеткалар белән, наклейкалар белән эшләнгән, монда куела перерабатываемый эшкәртләр отходлар. Икенчесе нигездә андайда безнең бу пищевой отходы, азык-төлек отходлары һәм бүгенге көндә переработкага кабул итмәй торган отходлар. Менә шуны 2 контейнерга бүлеп куела. Куела, ләкин үтәләме икән бу? Ничек уйлыйсыз, Фәрит әфәнде? Әлбәттә, моны үтәлү бик мөһим дип әйтер идем, ләкин үтәлү аның 5%-тан да артып китмәй. Бүгенгесе көнне халыкны кызыктырмыйча бу эшне башкарып булмый. Әгәр дә без монда рәсемдә бик матур төшерелгән, ләкин ишек алларыннан узып китсәк, бу картинаны кирсен күрергә була һәм ул бөтенләй башка. Шул ук контейнерлар монда матур итеп күрсәтелгән. Менә шушы контейнерда булырга может төрле пакетлар. Аяк киемендә булырга мөмкин, анда диванда булырга мөмкин, караватта булырга мөмкин. Нәрсә бар, шул бар. Ләкин бу эшләнми дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Нәрсәне үзгәртергә кирәк, Камил әфәнде? Миңа калса, иң беренче чиратта аңлату эшләрен күбрәк җәелдергә кирәк. Ни өчен дигәндә, халык әле һаман да менә шәхси йортларда гына түгел, квартирада яшәүчеләр дә алар кыенсына. Ни өчен дигәндә, элек бер чиләккә тутыралар иде, көнкүреш калдыкларын әйме. Хәзер инде берничә чиләккә или берничә савытка салып аны чыгарырга кирәк булачак. Аннан соң менә ул халык аның аңлаганы да бар, аңламаганы, әле барып җитмәгәне, мәгълүматның барып җитмәгәннәре дә күп. Ул инде җыя башлый, чыга ишек алдына. Анда менә бу алда итергән контейнерлар юк. Менә Казан шәһәренә килгәндә анда алга китеш бар. Мин хәтерегездә булса, универсиада вакытында 250 шундый контейнер куелган иде. Ул инде күптәннән. Менә инде 19 елда бу закон үз көченә кергәч үзгәрешләр бар, ләкин һаман да әле аңлату эшләре җитеп бетми, һәм дә матди нигезе моның әле башлангыч хәлдә. Greenpeace үткәргән тикшерүләрдә менә якын тирәдәге 89 шәһәр катнашкан. Шул тикшерүләрдә кызганычка каршы Казан анда инде иң арттагы шәһәрләрнең берсе. Хәтта Чаллыдан да калыша. Шуңа күрә мин әйтмәс идем, Казанда бик зур күп эшләр бара дип. Ләкин һәр яңалыга кернәп керә. Ул бит инде чит илләрдә әллә кайчан кергән әйбер. Без аларның кайбер ниләрен, тәҗрибәсен өйрәнергә дә. Камил әфәнде, фикерегезне унытмагыз, безнең чит ил мисалы бар, әйдәгез бергәләп видеозны карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Европа уртасында урнашкан Бельгия һәм аның тирә күршесендәге илләр
Шүпләрне bir 20 төрле категорияга бүләләрдер. Алдан ук әйтеп куям, турыга чыгарып куя торган төрле төстәге пластик капчыкларны халык алдан ук сатып ала. Инде шәһәр уртасында халык күп җыела торган җирләрдә, мәсәлән, вокзалларда, зур мәйданнарда ул шүпләрне бушлый ыргытырга мөмкин. Сез әйткәнчә инде ул классик сортировка, киягаз, пластик яисә пиала шишалар һәм танылмаган шүпләр. Нәк шул сортировкага бирелмәгән шүпләрне инде яндыра торган заводларга илтәләр дә. Һәм һәрбер зур шәһәр кырыенда андый заводлар тыныч кына матур гына эшләп килә. Европаның һәрбер зур сәүдә йортында бер почмакта картон коробкалар бар. Анда иске ташландык чәйникләр, утюглар, эшкә яракмаган лампалар һәм батарейкалар ята. Халык аны бушлый илтеп куя. Суруга чыккан даруларны общий шүплеккә ташлау бу бит инде наданлык дип санала. Аларны да кире даруханәгә илтеп бирәбез. Килешеп була микән монда 20 төрле шүпне айыру дибез. Монда 2 төрлегә генә әле бүлү буенча да кыйнлыклар кичерәбез. Пропаганда дидек. Нияз, ничек уйлыйсың? Менә ничегрәк алып барырга кирәк кеше белән, әле безнең менталитет белән, әле без моңа күпмедер дәрәҗәдә берничә елдан соң гына килә алабыз микән? Әлбәттә, бу чиракта беренче чиратта монда без әйтеп узган менталитет бик мөһим рольне уйный. Шул ук чит илләрдә аларда инде ул кечкенә чакта мәктәп бусагасыннан тәрбияви рәвештә кирип барса, шул ук Финляндиядә мисал итеп алырга була. Аларда мәсәлән инде бала чактан өйрәтәләр шүпне ташламаска, табигатьне сакларга. Һәм инде бездә бу өлкәдә әлбәттә халык белән бүгенге көндә күпмедер дәрәҗәдә эш башкарыла. Без инде менә үзебезнең төбәк оператор буларак бүгенге көндә эшлибез. Балалар бакчаларында эш булабыз, анда үткәрәбез төрле чаралар. Һәм инде әлбәттә менә киләчәктән без бер 15 елдан шүпне инде аларга әйтеп түгел, кушып түгел, үзләре аера торган буын калырга телибез икән. Инде бүгеннән үк менә эшне балалар бакчаларыннан башлап шушы юнәлештә алып барырга кирәк дип саныйм мин. Фәрит әфәнде, сез каршы килдегез ахыр әлеге фикергә. Мен монда 15 ел дип әйтмәс идем. Ник дип әйткәндә, без инде советлар чорында бу мәсьәлә белән очрашканыбыз бар. Чөнки без бала чакта шешәләрне, сиекләрне, чипрәкләрне, кәгазьләрне аерым җыядырыйк. Монда нәрсә кирәк? Монда кызыксындырга кирәк халыкны. Халык белән эшләргә кирәк. 15 ел түгел монда, дөресен әйткәндә, әгәр дә чынлап торып эшли башласаң, монда 1-2 ел вакыт кирәк. Ничек кызыксындырыргасың? Планета үлеп бара, экология бик начар име? Нәрсә белән кызыксындырырга? Тизрәк коткарырга кирәк дигән кызыксындыру булырга кешенең башында. Менә бәлки гаиләләрдән дә башларга кирәк. Ләйлә, ялгышмасам, сез инде берничә ел дәвамында әлеге эшне алып барасыз, кешеләрне дә моңа этәрергә тырышасыз. Менә нинди төп юнәлешләр башкарырга кирәк? Әллә инде ул кайбер кешегә әйттең, ни әйтмәдең дигән кебегрәк тәфсир итмиме? Мәгълүмат җитеп бетми кешеләргә. Кешеләр аерып җыеп буламы икән белмиләр дә икән. Уйланмыйлар да. Шуңа күрә бөтен яктан массив информация мәгълүматны җиткерергә кирәк. Кеше аера белми ПЭТ-1 белән ПЭТ-2-не, насым полистирол нәрсә икән аңламый. Соңгы менә инде пластик үлеп бара торган полистирол дигән бар, аны уже перерабатывать итә булмый, эшкәртеп тә булмый. Шуңа күрә җиткерә кирәк, аннан арынырга, бөтен алмаска, сатып алмаска андай берләрне. Шуны җиткәрсәк тә яхшы булыр иде. Кеше бит мәсәлән шүпне ташлаганда аны җуып ташларга дигәнне әйтә башласаң, кешенең башларына, күзләре менә, маңгайларына. Һәм андый гаиләләр дә бар. Тагын бер видеоязма карыйбыз, аннары дәвам иттерәбез. Без шүпне 2 ел элек аерым җыя башладык. Иң беренче пластик шешәләрне, сөт, шампунь, сыйык сабын шешәләрен аерым сеткаларга чыгара идек. Аннары картон һәм кагаз. Аерым җыеп макулатура тапшыра башладык. Ел ярым элек без экологичный Казань хәрәкәтенең мобильный пункт приема вторсырья и одежды дигән чарасы турында белдек тә, йомшак пластик пакетларны, каты пластик савытларны җыеп тапшырырга килдек. Беренче тапкыр тапшырганда миңа авыр сыман туры килде. Ләкин пункттагы волонтерлар барысын бик яхшы итеп аңлаттылар һәм хәзер безнең күп итеп җыелса да, без бик җиңел генә
5-10 минут эчендә ай буе җыелган вторсырьяны тапшырып китәбез. 5 минут ішінде генә дейді, мұнда көп түрлі, мұнда кіші мұның білән бәйләніп тұрыр мекен? Хәм түп мәсәрге тағын көшкенше районларда хәліні Рәмис әфәнден сұрап кетеге әлі. Менә ярар Қозанда контейнер қойдылар дей. Районларда бит әле қой бір жерде ойына 1 кило мәсәлән, машинада шул шөпне алып китәргә. Менә бу очракта нәрсә эшләргә була? Әлбәттә, инде без бу проблемаларга кайсы яктан якын килсәк тә, аңларга тиештер без илдә революция бара, мусорный революция дибез, чүп революциясе. Шул шартларда революция вакытында нинди зур проблемалар кузгатыла, күтәрелеп чыга, кайсы томаланып кала. Әлбәттә, авыл өчен революция ул чүпне җыю. Менә хәзер генә әйттегез, анда ничек аерып торга планетабыз үлеп бала. Кичкенә генә авыл берничә ел элек бу яктан да чүплек, бу яктан да чүплек, авылны басып китәргә әзер иде. Анда нинди аерым җыю, монда бүрәнәне дә чыгарып аталар, үлгән терлекне дә, терлекнең тиресен дә, файдаланылмаган терлек азыгын да, ул искертләр, таулар булып иелә. Кешенең үз агымына куйсаң, үз билдеге белән туктар әле, туктамый. Монда әлбәттә революция шартларында бераз кырыслык та кирәк. Инде хәзер без ярар беренче этапны уздык. Менә безнең региональный оператор бик матур гына кирип китте. Хәзер безнең Кайбиш районында да, күрше районнарга да кирделәр. Рәхмәт аларга, чөнки авылдан авылга ташлаш та бар иде. Бу шартларда авыл кешесе үзеннән үзе аера. Тирес ул өйдә генә булырга, бакчада файдаланырга тиеш. Бүрәнәләр, иске мунчалар, алар мунчага ягылырга тиеш, яисә өйгә. Терлекнең үләксәләре, үләксә базлары бар, бик матурлап кына шуны аерга. Инде хәзер калганын анда кешенде кагазны күп очракта авыл кешесе чыгармый, күп очракта пластик яисә шишәләр әлбәттә әле китә. Ну, бер генә дип әйтү күбин әзинде ул районның авылларында 2 тапкыр килеп җыялар, район үзәгендә атна сайын җыялар. Һәм бу очракта бу шуп күләме минималь. Бу инде күп арынган, элеккеге белән чагыштырганда ул 10 тапкыр кимегән. Инде хәзер менә без авыл шартларында монда контейнерлар куеп, мин ышанып бетмим. Безнең бит инде Көнбатыш өлешендә Югарысын районында сортировочный станция пункт төзелә дип. Менә алар хакында без сезнең белән рекламасын сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таймның тапшыруы. Біз бүгін шөпне айырым җыю, айырым контейнерларга җыю турында да сөйләшәбез. Әлмир әфәнде, менә монда күп төрле фикерләр яңгырады. Ничек итеп кешеләрне тәрбияләргә, кешенең үз аңы дип. Менә хәзерге ситуацияны алсак без. Менә кем җаваплы, мәсәлән, шул пластик шешәләрне айырым җыюга, аларны алып китүгә һәм алар алга таба нәрсәләр эшләтелә? Бәлки халыкка аңлатып китергәдер. Инде аның шул тегеләй булса ничек зыяны була икәнен һәм булай булса ничек файдасы булырга мөмкин икәнен. Монда шөпне айырым җыюның җаваплы кешеләрендә региональный оператор, бер сүзсез дә шулай ук муниципаль районнар, муниципалитетларда бу эшкә җаваплы, шулай ук идарә итү компанияләре күп йортларда инде аларында ответственность зур. Но ләкин халык, әгәр дөрес әйттеләр алдагы фикерне, чыннан да халык аңлап бетермәсә, халыкка аны илтеп җиткерә бетерә алмасак, без, конечно, зур нәтиҗәгә ирешә алмыйбыз. Ләкин аңлату дигән әйбер, конечно, кирәк. Беренче урынга аңлатуны куярга тиешбез. Ләкин менә Европа илләренә күз салсак, анда бик усал законнар кабул ителгән, бу шөп җыю, бузу чыларга карата. Шул Германия, шул Финляндия менә әле генә телгә алдылар. Анда зур штрафлар. Шуңа күрә минем уйлавымча параллель рәвештә халык аңлату белән бергә законнар кабул ителергә тиеш. Менә буквально декабрь аенда Мәскәү шәһәрендә кабул ителде закон мусорны аерым җыю турында. Минемчә Татарстан Республикасында тиз арада бу законнарны кабул итер дип уйлыйм мин, һәм ул закон безгә аңлатырга тиеш. Ничек эшләргә, ничек алга таба барырга безгә бу өлкәдә. Икенче мәсьәлә монсы районнарда сәйтегез мусорны аерым җыю турында Рәмис әфәнде менә сөйләде. Мин барлык сүзләр белән аның риза, ләкин районнарда бүгенге көндә, муниципаль районнарда әйтәм инде, бүгенге көндә кызганычка каршы әле күләмле иттереп шөпне җыю мөмкинлеге юк.
Әле менә буквально күптән түгел генә Минстройда безнең түгәрәк өстәл булды. Анда да әйттем мин аны. Районнарда аны җыярга мөмкин. Шул чиракта әгәр булса мусорны сортировать итә станциялар булса гына. Чөнки менә бу әргенә күрдек, контейнерлар шулай мотор контейнер дип әйтик. Аны ул контейнерлар аерым башта сары этикеткалы контейнерлар, аннары соры этикеткалы контейнерлар без аерым төяп алып барабыз мусоросортировочный станцияларга. То есть аны досортировка дигәне бер бар. Аны барыбер эшләргә кирәк. Районнарда андый мөмкинлек юк. Һәм Казанда да бит әле соннар да зур. Бер көненә 1600 тонна чүп җыела. Монда да бит әле бу бит инде зур күләмдәге эш дигән сүз. Монда бит әле аны да исәпкә алырга кирәк. Монда рәсемдә күргәнсез слайдта анда мусоросортировочный станция безнең Казанда андый 2 станция бар. Шуңа күрә ни өчен Казанда беренче чиратта кирттек моны муниципалитетта бергәләп. Чөнки Казанда андый мөмкинлек бар. Мусорны алып барып яңадан досортировка ясап, анда бит фракциялары менә монда без Казан шәһәрендә 16 төрле фракция җитештерде. Җыеп алабыз. Ләкин аны можно 36-га кадәр җиткергә, ләкин калганнарын аны просто сатып алучы юк, шуңа күрә без аны мәгънәсе юк дип саныйбыз. Фәрит әфәнде, сез каршы килдегез ахры менә бу фикергә. Закон кабул итү турында мин әзгенә әйтеп китмәкче булам. Без законнарны кабул итүдән дә күп нәрсә кабул итмибез инде. Шуңа күрә бер нәрсәне әйтәм. Пока бу эшне җайга салмыйча, халыктан ул нәрсәне таләп итү дөрес булмаячак. Чөнки башта бу эшне эшләп җиткерергә кирәк. Аннан соң гына законнар кабул итеп һәм халыктан бу очракта таләп итәргә мөмкин. Штрафлар да булырга мөмкин, анда алардан таләп тә итәргә мөмкин. Монда Рәмис абыйга истәп нәрсә әйтеп китәсем килә. Бу реформаны, менә бу аерым җыюны авыллардан бәлкем башларга кирәктер. Ни дип әйткәндә, безнең авыл халкы тип муз чүп алардан чыга, шул ук пластик, шул ук аяк киемнәре, шул ук тимер, шул ук батареялар, шул ук дару савытлары, шундыйларны гына чыгаралар. Алар азык-төлектән калган тирисне алар анда чыгармыйлар. Чөнки может бәлкем бу реформаны авылдан эшләп җибәрергә кирәктер. Ләкин монда да бит инде барлык эш эшләнгән, контейнерлар куелган. Юк, Казанны әйтүем әле хәзер. Шунда ташларга гына кирәктер бит. Аннары чит ил турында Камил әфәнде сөйләшә башлаган идек. Менә монда инде кырыс җәзалар дип тә әйтик, штрафлар күләмендә ул гына туктатыламы безне һәм без моңа шулай хәзерме? Hiç кенә дә моннан башларга ярам, миңа калса штрафлар ул иң соңгы чиратта эшне тәртипкә салганнан соң гына кертелергә мөмкин әйбер. Ул чыннан да чит илдә ул әгәр дә син ниңне чөбеңне көнкүреш калдыкларын чыгарып, әйме гомуми нигә саласың икән инде, гомуми ниләргә контейнерларга әле авылларның аның 10 авылның 8-ендә андый контейнерлар төрле чөп калдыклары чыя торган ниләр бөтенләй юк. Biz инде менә тәҗрибә буларак барып өйрәнеп кайткан идек Кайбыш районында. Менә чыннан да республикада күрсәтерлек районнарның берсе. Чөп калдыкларын җыю һәм тәртипкә салу әзме күпме. Кеше тәртипкә өйрәнгән сайын, күбрәк өйрәнгән сайын, ул тәртиптән ваз кичмәскә тырыша. Чөнки аның күңеленә якын, ул авылында ярата, табигатында ярата, чөп чара аунап ятканны бер генә ул кеше дә яратмый. Әгәр дә мөмкинлекләр булса, авылларның урамнарына карап туймаслык шундый ниләр бар, җирләр бар. Мөмкинлек кирәк. Беренче чиратта чыннан да авылга да игътибарны арттырырга кирәк иде. Чөнки бүгенге көндә Казанда кайбер районнарда авиатөзелеш районында һәм башка районнарда андый тәҗрибә бар, әмма ләкин авылда әле тотып үрнәк иттереп күрсәтерлек кайбер районнарда авыл юк. Шәһәрләрдә, район үзәкләрендә әзме күпме бу эш башланды. Аны артыгын көтеп тә булмый. Әмма ләкин сузарга да ярамый, чөнки табигатькә чыннан да бик зур зыян килә. Аның менә шул пластик шешәләр дибез, ул бит 1000 ел дәвамында чирей. 1000 ел аның вакыт кирәк. Аның башка калдыкларга да. Һәм ул экологик яктан да бик зур зыян салырга мөмкин. Ләйлә, менә экологик турында сөйләшә башлаган идек, шулай ук. Монда бит әле сортларга аеру ансы бер хәл. Яндыру ягыннан менә сез ничегәлеге мөнәсәбәткә чүпне? Яндыру иң соңгы әйбер булырга тиеш. Менә башта син аны ойрасың, жуасың, сортировать итәсең, сатасың, ниндидер мебель әйберләрен эшлисең микән, ниндидер скейтбордлар эшләр, ягетләр, кроссовкалар эшләр, аяк киемнәр эшләр, име? Шуларны эшләтергә кирәк башта, аннан соң гына инде яндыруга
пешерге кирәк дип уйлыйм. Әлбәттә, бу экология бик каршы китерә. Мин штраф турында әйтәс килгән, штраф та булырга тиеш дип уйлыйм. Менә бергә барырга тиеш ул. Нәрсәгә? Чөнки менә без 10-20 кеше диеме подъезддан җыябыз, аерым контейнерларга матур итеп име. Аннан соң бер җүләре чыга да име шул контейнерга чүп ташлый, дөрес түгел итеп. Бетте, ул контейнер бузылган дигән сүз. Аны яңадан кемдер чистартырга тиеш. Нигә? Ул аңгырга бер тапкыр аңатырга кирәк. Штраф белән бүтән җире ташламасын. Ләкин хәзер ул берәү генә түгел, күбесе әле шунда ташлый бит әле хәзер. Киресенчә. Алар кеше укымый да, башларына да килми, укып менә шулай ташларга кирәк икән. Минем җаным менә яна. Мин аерып эшләгән кеше булганга күрә, мин күрәм дә мин ташлыйм дөрес, ә кайбер дурагы име аңгыраса сала дөрес түгел итеп. Монда әле 3-4 ел вакыт бирелде, ялгышмасам, Казан мэры тарафыннан да, Илсурмешин дөресме ул? Һәм бу вакыт аралыгында гына ирешеп булыр микән, Амир әфәнде, уңышка? Раз да, менә бу вакыт турында сөйләшергә әле иртәдер. Мин дә уйлыйм да, временный рамки дип әйтәбез бит. Аны бүген әйтергә менә 2 елдан, 3 елдан, 5 елдан дип әйтергә кыен. Мин нәрсә әйтердем? Мин үземнең фикеремне әйттем законнар турында. Мин әйтмәдем бит именно беренче чиратта закон дип. Мин әйттем параллельно халыкка аңлату белән бергә законнар өстендә дә эшли башларга кирәк. И тагын бер. Шундый бар бит, урысларда кнут и пряник дия, шулай бит. Закон белән бергә яңадан булгарга тиеш послаблениеләр түләү буенча. То есть әгәр бу йортларда, бу урыннарда алып барыла икән мусорны бүлү, шупны. Значит, бу урында халык әзрәк түләргә тиеш. Әгәр менә шул барып җитә икән халыкка, шуны аңлата алабыз икән без халыкка. И тем более акча белән без аны кызыксындырабыз икән. Димәк, закон менә бу акчалата поощрение и аңлату эшләре. Менә шул комплекста булган чиракта гына без аны ул мәсьәләне җиңә алабыз. Нияз, пропаганда эше ничек башкарылырга тиеш? Пропаганда эшенә килгәндә, бүгенге көндә инде без менә мин әйтеп уздым, инде шул балалар бакчаларында эшләр алып барабыз. Аннан соң төрле очрашулар да безнең була иде. Менә бу экологияны саклаучы төрле безнең активистлар да бар бит инде. Алар белән дә без очрашулар алып барабыз. Әлбәттә, бүгенге көндә менә күп кенә бар бу өлкәдә эшләр, чөнки чыннан да халык безнең күп кенә мәгълүматны белеп тә бетерми. Шул ук күп очракта менә бу тура идарә итү компанияләреннән дә менә алар бит контейнер площадкалары майданчыкларында дип әйтик инде. Менә монда кирәк дөрес мәгълүмат урнаштыру. Ничек итеп чүпне аерырга, кайсы контейнерга салырга. Менә бу өлкәдә монда барлык органнарда менә бергәләп эшләгән очракта гына ниндидер бер нәтиҗәгә килеп була. Бүген чыннан да менә мәгълүмат өлкәсендә әле эшләр бик зур һәм бик күп дип әйтергә кирәк. Һәм балалар белән түгел, беренче чиратта бәлки алар белән дә эшләргә кирәктер. Чөнки барыбер үскән балалар, шул балалар бакчасындагы мәктәпләрдә алар әти-әнисенә карап эшләр күбрәк. Әти-әниләре аерып ыргыта икән, ул инде күп очракта барыбер аңа зур игътибар бирәчәктер мөгаен. Һәм өстәп шуны әйтәсе килә менә. Киресенчә дә булырга мөмкин. Мәктәптә балалар или янда детский садта балалар бакчасында күреп кайтканны әти-әниләренә тоже әйтәләр икән, менә алай ярамый әти-әни. Менә шулай ташлай кирәк. Олларга тоже бу Чөнки без менә балалар бакчаларында эшлибез һәм шушындый мисаллар бар. Анда инде балалар киләләр, үзләре төрле театраль әйберләр күрсәтәләр, чыгышлар күрсәтәләр. Һәм инде без аларга аңлатабыз, ничек итеп чүпне аерырга, һәм алар әйтәләр, хәтта кайтып әти-әниләренә менә әйткән очраклар бар. Шишәне бу чүпкә ташларга ярамый, менә булай җыябыз дип. Шуңа күрә бу шушы кечкенә буыннан башлау дөрес фикер. Фәрит әфәнде, сез кайсы фикергә каршы килдегез? Монда мәгълүмат җитеп бетмәй. Беренчедән кешене кызыксындырырга кирәк. Эш бик сүлпән бара, проблема зур, эш сүлпән бара. Мин курыкмыйча әйтәләм. Бүгенгесе көне мин авыл җирлекләреннән дә әйтәм, һәм шәһәр җирлекләрендә һәрбер зур идея бар. Старший по дому дип әйтәләр, һәм кемнәрнең телефоннары бар, соцсети бар, алар һәрберсе группага кертелгән. Мәсәлән, минем бер җирдә пропискада булсам, икенче җирдә торсам, минем икесендә дә бар. Мин һәр хәлдә идея нәрсә булганын беләм. Менә шул старший по домам дип әйтәбез инде, алар белән эшләгән чиракта мәгълүмат тулысынча, мин әйтер идем, ким дигәндә 20-30%-ка артыграк эш алып барылыр иде дип әйтәм. Бүгенгесе көнне мәгълүмат халыкка җиткерелеп бетми. Юк дип әйтсәм дә була. Димәк, нәтиҗә ясап әйткәндә, чүпне аерым җыюда сезнеңчә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Таяну нуктасы, мин әйттем, 3 таяну нуктасы. Хәтта бер генә түгел. Берсе пропаганда, сүздә юк. Икенчесе законнар, һәм өченчесе бу кызыксындыру. Менә шундый, әгәр 3 бу әйберне без кушып бергә эшли алабыз икән, димәк, нәтиҗә булачак.
Демәк, экологияны саклау ул безнең һәркемнең дә бурычы, үзебез яшәгән урынны үзебез кайгыртсак иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.